Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Әлхамдулиллах, Рамазан айының беренче 10 көнен озатып, икенче 10 көненә аяк бастык. Мәгъфират көннәре. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям безгә шулай дип әйтә. Бу көннәр мәгъфират көннәре. Һәм соңгы 10 көне ул да булса утан наҗат. Бу вакытта Аллаһ Субханаһу тәгаләгә изге гамәлләребезне арттырып, гамәл гыйбадәтләребезне ихлас күңелдән үтәү таләп ителә. Бигрәк тә ураза вакытында ураза гамәл гыйбадәтен үтәгән вакытыбызда, ураза тоткан вакытыбызда без үзебезгә игътибар итәргә тиеш. Кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны танып, шуларны төзәтергә кирәк булыр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бер шатлыклы хәбәр җиткерә, ул да булса, шушы вакыттагы кылган изге гамәлләрегезнең саваплары 10ннан 700-гә хәтле артып китә дип әйтә. Ягъни Рамазан айы ул да булса бер мөмкинлек, бер форсат. Изгелекләребезне арттырып, шуның өчен әҗр савапларыбыз да арта. Әмма дә ләкин безгә тагын икенче ягы, ул да булса игътибарлы булу ягы, гөнаһ кимчелекләребездән арыну ягы. Чөнки бу вакытта кылынган гөнаһларыбыз өчен җәзасы да артып китә. Шуңа күрә без үзебезнең гөнаһларыбызны, кимчелекләребезне күреп, танып, ихластан үкенеп, Аллаһ Субханаһу тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә онытмыйк. Тәүбә истигъфарлар кылып, Аллаһ Субханаһу тәгаләгә дугалар кылып мөрәҗәгать итик. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да безгә бер киңәш бирә. Ниндидер кимчелегегез, гөнаһларыгыз булды исә, шуларны изгелекләребез белән каплап куярга тырышыгыз дип әйтә. Ягъни, әлбәттә, беренче булып үкенергә кирәк булыр. Беренче булып Аллаһ Субханаһу тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, тәүбә истигъфар кылырга кирәк булыр. Һәм шуннан соң берәр изге гамәл кылырга, изгелекләребезне арттырып, Аллаһ тәгаләгә якынаярга кирәк булыр. Мәгъфират көннәре. Бу көннәрдә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның килеп җиткән бер хәбәрдә безгә бер шундый дуга кылырга киңәш ителә. Аллаһумма иннaka афун тухиббул афуа фаъфу анни. Я Раббым, син гафу итүчесең. Гафу итәргә яратасың. Минем дә гөнаһларымны ярлыкка гафу ит дип мөрәҗәгать итәргә кирәк булыр. Аллаһ Субханаһу тәгалә шушы көннәрне изгелектә үткәреп, тәүбә истигъфарлар кылып, салаватлар әйтеп, дуалар кылып үткәрергә һәммәбезгә дә насыйп итсен. Тоткан уразаларыбыз, кылган изге гамәлләребез кабул булсын. Ураза айлары мүбәрәк булсын.